Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Tataristan Yanı Ғасыр kanalında Tatarlar tapşırığı öz işin başlap jibare. Atna davamında sizin bilen min İnsaf Abdullah bularımın. Bugünkü programıda şəxslərdə Respublikamızın Abdullah Toqay isimdəki premiya laureatı Tataristanның xalq yazıcısı Nurihan Fattah. Bir kim tutunmagan, bir kim uzatmagan, ilerini uzatıp yatan. Dil fakirtlarına izlep Tatarın tarixini aktarıp yatan. Qazaxıstanның Semin şəhərində Musa Cəlilgə heykəl açıldı. Tatar halkının ulu prezidenti Musa Cəlilgin ismasına jinalıp turmuş. Bəldirinizge bu şaraf kutlu olsun. Sverdlovsk ülkəsi Kıraş Federasiyası rəisi Fərid Minnəxmətov. Sverdlovsk областта Kıraş көтерелі Allah'a şükür. Biz özümüzgün yani көтерелmiyiz. Bizim Allah'a şükür ittaşlar var. Allah arkasında biz көтерелeriz. Allah'a şükür. Tatarlar. Hürmetli tamaşaçılarımız, biz bütün Dünya Tatar Kongresi yardımında dünya boylap səfərlər qılabız, milletteşlerimizin yaşayışını yaxtırtabız. Bilgili, barlıq məlumatlarını sizə jitkirə tırışabız. Qozonda 12-14 noyabr günlərində bütün Dünya Tatar Kongresi Tataristan Respublikası Məğarif həm Fən Ministerliği bilə birlikdə birinci bütün Rossiya Tuğan Til Forumu uza. Forumğa Rossiya Federasiyasının 28 tübəgindən həm Tataristan Respublikası bilim uyuşmalarından 800-gə yaxın Tatar tili, həm ədəbiyyatı oxutuşuları, həm Müslüman dini oxutu uyuşmaları, müğalimləri şaqırırlar. Oxutuşlarımız bizden onlar yüzük qoşları. Biz onlara köp rəhmət etsək də ustazlarımızға ol az kibik. 12 noyabr günü birinci bütün Rossiya Tuğan Til Forumu delegatları Qozan həm Qozan Kremli boylab ekskursiyada buldu. Karim Tinçurin isimindəki Tatar Dövlət Drama həm Komediya teatrında idegay spektaklini qaradılar. Bütün Dünya Tatar Kongresi Milli Şurası bu yılғы yılını dostanlar yılı idi. Həm şul fırsatdan biz rəxətlənib oxutuşlarımızға idegay dostan oynayırız. 13 noyabr günü birinci bütün Rossiya Tuğan Til Forumu delegatları Orşa munisipal rayonunda bilim uyuşmalarının işçənligi bilen tanıştılar. Biz özümüzün yaqtan bik köp kişini tərbiyəyə birgə tırışabız. 14 noyabr günü Korston Savda Көңіл ашу үзәгендә Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миннеханов катнашында форумның пленар утырышы узды. Ул татар әдәбиятында тарихи жанрда әсәрләр язуны башлап җибәргән язучы. Аның кем икәнен аңлау өчен итил су ака турыр, сызгыра торган уклар дигән әсәрләрен генә дә атау җитә. Сүзебез Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемдәге дәүләт премиясе лауреаты Нурихан Фаттах турында. Аның әсәрләрен укып шактый буын балалар үсте, иҗаты укучыларда тарихыбызга кызыксыну уятты. Күптән түгел Габдулла Тукай әдәби музейында язучының 95 еллыгын билгеләп үттеләр. Бүген Шәхесләр сәхифәсендә Нурихан Фаттахны искә алырбыз. Ябык кына, тәбәнәк буйлы, үзе сабыр һәм тыйнак. Әмма иҗатында гаҗәеп кыю була. Аның әсәрләре саллы, тирән эчтәлекле. Нурихан Фаттах үз фикереннән тайпылмый торган шәхес. Үз вакытында партиягә дә керми ул. Bir kimge uysunmadı, özünün yolu bilen bardı, doğru buldu, letbey bulmadı, buna o şahıs. Onun gözleri gibi gözler, ben bir iki kişi gene bilem. Buna o sana karasa, senin ütelik karı. O tarihini de şulay karagan. Нурихан Садрилмән улы Фаттахов 1928 елның 25 октябрендә Башкортстанның Яңавыл төбәгендәге Күчтавыл дигән кичкенә генә татар авылында колхозчы гаиләсендә туа. Мәктәптә укыганда ук яза башлый. Бүген иртән генә мин актарып бетердем. Нурихан Фаттахның мәктәптә укыган вакытта ул журнал чыгарган, ул дибендә алар журнал чыгарганнар. Ул теге калын общий тетрадь кебек дәфтәрендә ул шунда рәсемнәр белән поэмалар язган, үзенчә бик узын поэма, шигырьләр. Аның рәсем ясарга яратуы һәм тормышын шуның белән бәйлисе килүе дә мәгълүм. Шулай да мәктәптән соң Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. Аннан Татарстан китап нәшриятының балалар һәм яшүсмерләр әдәбияты редакциясендә мөхәррир. Татарстанның Чистай шәһәрендә Сталин байрагы дигән өлкә газетасы редакциясендә тәрҗемәче булып эшли.
1953 елда кабат Казанга кайтып, инде тулысынча җиң сызганып язучылык хезмәтенә күчә. 53 елдан башлап bir көндә Казан эшендә эшләгән, Казан кәнәфинә утырып штан шыматкан кызы бар түгел. Аның бүтән ömrü 25'ten 73'e kadar 50 yıl tutuştan anın ömrü fakat edebi icad işine başlanan. En birinci eseri bahas kozgattı. Sizin Şenişik degen romanı üniversite studentları turundayım. Bütün kişi şakkattığında hatta biz tiyatro училищесinde okugan vakitte onun o romanı insinere itip koygan idik de Erika Sakayeva baş rolünü oynagan idi zamanında. Ondan sonra onun şol kozgatkanı İdil Suğağa turur. Sızıra turgan okları indi ol tarihi eserler. Ol şok kozgattı. Bahas kozgattı. Ol iplep kine yokluydur yüzün. Kışkırıp yoklamaydır yok. Tatar bilen Bulgar bizden babalar falan mı deyip haban bahasleşemiz, dolaşamız, ızgışamız. Şuşu bizden Tatar babalarımızın ilk Aziyada yaşaganligin, hem bunda koşup kelganligin birinci başlap, alimler tugel, Nurihan Fattah başladı. 2000 yıllık bolgan vakigalarga bağışlap, sızgıra turgan oklarını yazdı. Bulgar devletinin 850 yıllıgını ötkərgən konferensiyelerde gene kışkıra başladılar. Bizden babalarımız Bulgar'ına tugel, bizim babalarımız Tatar da deyip. Abid Nurihan abi onlar bile bahsleşip de durmadı. Yazdı da çağırdı. İtil Suğu Aqaturu romanı Tatar tarixi turundagı fənni materialını ədebi eğlenişke kiritken birinci roman. Nurihan Fattah isteliklerinde bu haqda bulay iske ola. Romanını min terezelerini yapıp qorangı bölmede işledim. Romanını yazğanı bir kim bilirge tiyiş tugul idi. Çünkü onun basılığı şey astında bulur idi. Sızgıra turgan oklarını romanı yazıp bitirgenden soň, ulanı bir yıl, bir koyada bastırırga bermeyin. Çünkü onda kirgen tarihi material bugünkü günde de eli tiyişinçe fenni derecede öğrenilip bitmegen. Olar birinci şiratta fenni tekstlar. Bizim tarihini bozup küsetkenler ömürge, aldap küsetkenler. Bizde şu tarihini yokka çağırу, halkının tilin, tarihin tanımauga alıp bargan. Mine min til fakitlerin şu birge tutlap indi, bunun düstürlüğün küseten. Zamanında Nurihan Fattahның әсәрләрен бастырмыйлар, иҗатына аяк чалалар. Бу аның 50 яшьлек юбилее көненнән башлана. Бәйрәмдә язучының милләт өчен борчылып, сәхнәдән әйткән сүзләре күпләрне шаккатырган. Шыгырым тулы зал, ул безнең киләчәгебезне сөйләп бирде. Милләтләрне кысачаклар. Ул вакытта самодурлар заманы. Менә залда, сәхнәдән торып шушы сүзне әйтә алырга кирәк бит. Ул милләтнең каһарманы булып санала иде. Ул бит баш бирмәде. Ул хөкүмәт йортында яшәмәде. Үзе салып кергән йортта яшәде. Чөнки хөкүмәттән йорт бирсәләр, аны кысачаклар. Аны соңыннан хәтта КГБ чакырганнар икән. Алар миңа әйтмәде ул. Мин аны каян белдем? Аны инде журналда басып чыгардылар. Ул үлгәч. Аны обкомга чакырганнар, аны төзәтергә кушканнар. КГБ обком секретарынан иткән обком секретарының һәр вакытта трибунадан хурлый торган булган. Ул бездә үзенең кыюлыгы белән шаккаттыра иде. Чөнки ул съездларда хөкүмәткә каршы сүз сөйләгән яки шушы татар тарихын яклап бүтән галимнәрдә әйтергә кыймаган сүзне әйтә икән, безнең өчен гаҗәп бит инде. Ул сөйләп бетергәч, аңа ияреп чыга идек тә, әле һаман теге съезд барган бинаның берәр пишмагында, анда вестибюльдә фәлән аны тагын сораштыра идек. Аның белән сөйләшү рәхәт иде, чөнки анда бит байлык, әдәби байлык, тарихи байлык шексез. Моңарчы сез иректә яшәдегез. Аның әсәрләрен күп кенә театрларда куйды. Сызгыра торган уклар романы өчен Абдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе белән бүләкләнә. 5 роман, 3 драма әсәре, 3 повесть авторы ул. Ул бик режим белән яшәде. Иртәнге 8-дән 11-гә хәтле 3 сагать эшли. Аннан соң китаплар укый, музыка тыңлый, кибетләргә барып кайта, йөреп кайта, редакцияларга барып кайтырга мөмкин. Һәм кичке 6-дан сагать 9-га хәтле кабинетыннан чыкмый.
Руфина ханым Нурихан Фәттахның истәлеген кадерләп саклый, хезмәтләрен барлый. Алар икесе дә Башкортстанның Яңавыл районыннан. Мен шул укытучыларда укыдым. Нурихан укыган укытучыларда бер үк мәктәптә. Ләкин ул миннән бераз зуррак, битнелекләнрәк. Ул мәктәпне бетереп чыкканда мен 1нче класска кергән булганмын. Руфина ханым медицина институтының 3нче курсында булганда Нурихан Фәттахка кияүгә чыга. 43 ел яшәп калалар. Картәтәй без аны картәтәй без инде ул һәр вакытта да эштәйде. Теге ашарга пешергәндә, ашатканда безгә вакыт бүлеп бирәдер, күпмедер вакыт. Һәм инде эштән бүленгән вакытларда ул теге йорт-кура тирәсендә, бакча тирәсендә йөридер. Һәм без аның белән нәндидер шул балта тотарга, чүкеч тотарга, самавыр ягарга, утын ярырга, шундый нәрсәләргә өйрәндек. Һәм инде әлбәттә татар телендә сөйләшү безнең өйдә приоритет иде. Оныгы Зөләйха Камалова да иҗат дөньясында кайный. Бабасы Олпат язучы Нурихан Фәттахның эшен дәвам итәргә тели ул. Аның иҗатын узаграк дәвам хәтердә калсын өчен күбрәк кешегә танылсын өчен үземнең өлешемне кертергә теләр идем. Ул хәзерге яшьләр өчен адаптировать итәргәдер күпме дәрәҗәдә аның телен. Һәм хәзерге яшьләр мәсәлән, алар китап укуга караганда видеоконтент белән эшлиләр, фильмнар, видеолар карыйлар, комикслар укыйлар, рәсемле сүрәтләр, кыска текстлар укыйлар. Һәм бәлки аны шундый форматка да күчереп карагадыр. Һичшиксез, студентлар белән без Нурихан Фәттах иҗатын ел сайын өйрәнәбез. Сыгыра торган укларының күләме 800дер, 700 биткә якын роман ул, калын роман. Ләкин ул романны студентлар өстәл китабы итеп укыйлар дисәм, һичшиксез менә минем монда утыра торган студентларым алдарга ирек бирмәс. Кызлар, сугыш вакыты бит. Татар әдәбиятын, мәдәниятен, театрны һәм инде бигрәк тә татар тарихын Нурихан Фәттах исеменнән башка күз алдына да китереп булмый. Аның әсәрләре хәзер кино сәнгатенә дә үтеп керде. Быел язучының 44нең май аенда әсәре буенча фильм төшерделәр. Ул 2024 елда экраннарга чыгарга тиеш. Мин инде хәзер үземне күпмедер дәрәҗәдә Нурихан Фәттахның иҗаты өчен җаваплылык сизәм үземдә. Аны кешеләргә күрсәтү, аны ишеттерү, менә хәзер без җыйнабыз Казанның 155нче гимназиясенә аның исемен бирергә, шунда музейын булдырырга, музейга экспонатлар да бөтенесе бар. Һәм бу кичәне дә без шушы кинода катнашкан артистлар Ризда Саляхова, Ризда Төхвәтуллина, Муса Камалов, Альбина Гайзуллина шулай бергәләп җыелып үткәрдек шушыны. Бу безнең яшьләрнең, энтузиаст кешеләрнең бер үзенә күрә иде безнең бер хезмәтебез. Соңгы минутына хәтле аның кулына ручка төшмәде. Иң азакы көнне генә мен әйткәч, син нәрсә бүген утырмыйсың менә стол янына дигәч, бүген булмыйрак әле дип барып ятты һәм шул көнне ул инде китеп барды. Ул дөресен әйткәндә миңа ничек яшәргә, ничек үләргә өйрәтеп китте. Бер җан, бер тән булып киләчәктә дә 100 еллык юбилейне үткәрергә насыйп булса безгә. Шагыйрь әйтмешли, siz исән булсагыз, мин дә исән булырмын. Милләт исән булса, шәхесләребез дә онытылмас. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Казакъстанның Семей шәһәрендә Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Татар халкының улы президенты Муса Җәлилнең исмасына җыйналып торабыз. Бәлегезгә бу шара кутлы булсын. Свердловск өлкәсе көрәш федерациясе рәисе Фәрит Миңнәхмәтов. Свердловск областында көрәш күтәрелә, Аллага шөкер. Без үзебез генә аны күтәрә алмыйбыз. Безнең Аллага шөкер иптәшләр бар. Алар аркасында без күтәреләбез. Аллага шөкер. Татарлар. Дәвам итәбез. Бүтән дөнья татар конгрессы делегациясе Казакъстанның Семей шәһәрендә булды. Килгән кунаклар танылган казак шагыйре һәм аксакалы Абай һәйкәленә чәчәкләр куйды. Аннан соң Абай өлкәсе хакими урынбасары белән уңышлы очрашу үткәрделәр. Әмма бу көннең иң мөһим чарасы бөек татар шагыйре Советлар Союзы каһарманы Муса Җәлилгә бюст ачу иде. Тантаналы чарада катнашучыларның барысы да бу вакыйганың һәр Казакъстанны өчен зур әһәмияткә ия булуын билгеләп үтте. Тулырак киләсе сюжетта.
Эш сәфәре вакытында Казакстан халкына хөрмәт күрсәтеп, Татарстаннан килгән кунаклар танылган казак шагыйре һәм аксакалы Абай Кунанбаев һәйкәленә чәчәкләр салдылар. Аннан соң җирле шәһәр идарәсе бинасында киләчәккә уртак планнар турында сөйләштеләр. Үз чыгышында Казакстан вәкиле якын киләчәктә ике якның да фикере буенча Казанда казак халкының бөек улы Абай Кунанбаевка һәйкәл кую планлаштырыла дип билгеләп үтте. Ежелден екі халықтың арасында қарым-қатынастарға жүре берсін. Сондықтан біз өте қуаныштымыз келгендеріңізге. Бұл шара біздің екі елдің арасын алдынаға жалғастырады деген мен сенімім мол. Үз чиратында Татарстан Республикасы премьер-министры орынбасары Василий Габдылгаяз улы барлык катнашучыларны сәламләп, җылы кабул итүләре өчен рәхмәт белдереп, ике илнең арасындагы тыгыз икътисади һәм сәүдә элемтәләре, сәяси дуслык, эшлекле, тугандаш партнерлык мөнәсәбәтләрен үстерү кирәклеген билгеләп үтте. Наши территории очень большие, и приятно то, что наши границы – это самые длинные сухопутные границы между двумя странами. Самое главное в деловых, родственных, партнерских отношениях – это доверие. Сказано, сделано. Очрашу азагында яклар истәлекле бүләкләр белән алмаштылар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр, безнең иң якын булган казак тугандашларыбыз, сезнең һәрберегез белән бөек татар Тукай теле белән исәнләшәм. Исәнмесез? Татар халқының ұлы перзенті Мұса Жәлелдің мұсылашуға жиналып тұрмыз. Бәлеріңізге бұл шара құтты болсын. Әйтергә кирәк, Җидепулат шәһәрендә Муса Җәлил бөстен урнаштыру урыны очраклы сайланмаган. Элек монда Советлар Союзы юлбашчыларына һәйкәлләр урнашкан булган. С этим местом, где находится памятник Мусе Җәлилю, на этом месте располагались бюсты, памятники советских вождей. Очень хорошо, что там сейчас установлен памятник Мусе Җәлилю, потому что это место, оно может претендовать на аллею памяти. Муса Җәлил һәйкәлен ачу һәр казакстанлы өчен бик мөһим вакыйга. Җидепулат шәһәрендә яшәүчеләр татар халкының бөек улына изге хөрмәт күрсәтәләр. Бүген дә аның истәлегенә җырлар, шулай ук шагыйрьнең әсәрләре яңгырады. Коли обо мне тебе весть принесут, скажут, погиб он, Муса уже мертвый. Не верь, дорогая, слово такое не скажут друзья, если любят тебя. Тантананың азагында бюст янында ике ил вәкилләре беренче агачлар утырттылар. Безнең бу якларда качан ул булар икән, ул һәйкәл дип гел уйлыйдым. Үзем монда күптән торсам да, Тукайга бар, Җәлилгә юк дип һаман шуны уйлыйдым. Менә бүген шул көн җитте. И мин шуның белән бик горурланам. Это знаковое событие, которое объединяет дружбу между двумя нашими народами. Муса Җәлил является примером для будущих поколений, примером мужества, примером стойкости и отваги. И очень важно сохранить историю нашего народа и передать будущим поколениям. Мы гордимся нашим поэтом. Шул ук көнне Бөтен дөнья татар конгрессының делегациясе Җидепулат шәһәрендәге татар сәнгать мәктәбе яшәеше белән танышты. Биредә төрле милләт балалары халык җырларын, милли уен коралларында уйнау, декоратив гамәли сәнгатьне өйрәнәләр. Абай өлкәсендә яшәүче һәр баланың татар һәм казак халкының сәнгате һәм мәдәнияте белән аралашу мөмкинлеге булсын өчен мәктәптә укучылар урыннарын 200-дән 800-гә кадәр арттыру планлаштырыла. Ә бүген хәтта иң кечкенә укучылар да туган телне яхшы белүләрен күрсәттеләр. Күп уйланды, сикре булманга шабып югалды. Син кайда? Син кайда? Киләчәктә дә милләттәшләребезгә зур уңышлар телибез. Әдилә Төхбәтова, Бауырҗан Кажаканов, Татарлар, Җидепулат шәһәре, Казакстан. Свердловск өлкәсендә инде 30 елга якын көрәш федерациясе эшли. Соңгы берничә ел аны Фәрит Хәлфетдин улы Миннәхмәтов җитәкли. 2023 елда Шәкүр авылы һәм Березовский шәһәрендә көрәш клублары ачылды. Монда яшьләр көрәш серләренә дә төшенә, төрле чиракларда каршы торырлык алымнарга да өйрәнәләр. Хәбәрчеләребез дәвам итәр.
Свердловск өлкәсендә көрәш буенча күп санлы бәйгеләр җиңүчесе Фәрит Миңнәхмәтов Урал якларына Пермь крае Октябрь районы Янапай татар авылыннан күченеп килгән. Тренировкаларын Березовский шәһәре спорт комплексы залларында уздырган. Көрәш ул үз максатларына ирешү осталыгы. Бу спортта гына түгел, тормышта да шулай. Фәрит Хәлфетдин улы тәрбияләгән яшь спортчылар Свердловск өлкәсе, Россия һәм бөтен дөнья чемпионатларында призлы урыннар яулый башлагач, тренерга эшчәнлеген алып барыр өчен Березовский шәһәре үзәгендә урнашкан аерым бинада булып бирелә. Моны, конечно, зур булышлык ясады безнең генераль директор да управлениеның Набиуллин Фәрит Миңнәхмәтович. Зур рәхмәт аңа бик зур. Без хәрмендә уже 1 ел и самбо и көрәш бар инде. Соревнования әзерләнәбез. Чемпионат России декабрь айында, вот, например, календарный планга керде 24 елга. Монда Березовскийда Алла бирсә областной булачак Алла бирсә февраль айында. Бүген Фәрит Миңнәхмәтов Свердловск өлкәсендә милли көрәш буенча федерация башлыгы. Бу оешманың 30 еллык эшчәнлеге дәвамында өлкә көрәшчеләрнең җиңгән һәм оттырган чаклары да була. Күп еллар дәвамында спортчылар көрәш бәйгеләре һәм тренировкалар уздыру өчен махсус заллар ачылышын көтә. 2023 елда Фәрит Хәлфетдин улы ярдәме белән Свердловск өлкәсе Түбән-Серга районы Шәкүр авылы мәктәбендә милли көрәш үзәге ачыла. Узган уку елы ахырында биредә физик тәрбия һәм өстәмә белем бирү укытучылары өчен семинар практикум үткәрелә. Бу чарадан соң күпчелеге өлкәнең Әчет саласында милли көрәш буенча турнирда да катнаша. Бездә Свердловск областында көрәш күтәрелә, Аллага шөкер. Ул не только ул безгә булышучылар аркасында. Без үзебез генә аны күтәрә алмыйбыз. Безнең Аллага шөкер иптәшләр бар, әйбәт кешеләр бар, бай кешеләр. Әйтик шулай дип әйтәгән. Алар аркасында без күтәреләбез. Аллага шөкер. Татарлар алар. Фәрит Миңнәхмәтов клубында төрле милләт вәкилләре шөгыльләнә. Татарлардан тыш башкорт, рус, үзбәк, таҗиклар да бар. Залга даими йөрүчеләр яхшы физик халәте, рух ныклыгы белән аерылып тора. Чын көрәшче холкын келәмдә күрсәтә. Единоборство все равно укрепляет у нас здоровье ребят. Становятся они сильнее, чтобы могли и на улице защитить себя. У нас цель еще попробуем выводить их на соревнования. Пока у нас начинающие, но я думаю, успехи еще впереди у нас. Көрәш белән шөгыльләнер өчен вакыт, көч һәм матди яктан керем дә кирәк. Бәйгеләргә бару юлын яңа җиһазлар сатып алу ата-аналар һәм иганәчләр җилкәләренә төшә. Балаларның казанышлары буларның барысында аклый. У нас получилось так, что я, средний сын и старший сын, мы сейчас втроем занимаемся, вместе проводим время на ковре, поскольку время сейчас такое, все очень заняты, родители, а здесь получается так, что мы вместе можем заниматься одним делом. Тренера у нас отличные, Фарид Миңнәхмәтов, он у нас тоже опытный профессиональный тренер, то есть он с детства этим занимается. У нас, в общем, хорошее будущее. Я очень рад, что у нас появился такой дом. Фәрит Хәлфетдин улы фикеренчә иң мөһиме яхшы көрәшчене түгел, яхшы кешене тәрбияләү. Яшь спортчылар вакытларын бушка уздырмыйча, улларны хөрмәтләп, кечкенә иптәшләренә ярдәм итеп яши. Шунысы да игътибарга лаек, Фәрит Миңнәхмәтов клубында кызлар да шөгыльләнә ала. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Салават Кыямов, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Татар халкы гомер-гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән. Рухыбыз нык булсын, милләттәшләрбез. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.